Хайырлы сәгатьтә, хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары. Эфирда мин, Роза Хайруллина. Сер итеп кенә дип аталган тапшыруыбызда, кадерле дусларым, сезне бөек шәхесләребез белән якынрак таныштыруны дәвам итәбез. Күңелем әле дәртле талпына. Җырлар җырларга туган халкыма. Ашкынма гомер ялыйт чак кына, яңа туачак җырлар хакына. Бу тирән мәгънәле, көчле сүзләр күпләргә җыр аша таныш. Ашкына күңел ярсып үтәргә, без бит туганбыз тормыш көтәргә. Ашкынма гомер көтсин чак кына, бәхетле булыр тормыш хакына. Ашкына гомер тукташ якына, бергә яшәгән дуслар хакына. Ашкына гомер зая үтмәсен, иманыр безне ташлап китмәсен, иманыр безне ташлап китмәсен. Тормыш юлында халкына игелек, матурлык, изгелек бүләк итүне беренче урынга куеп яши һәм иҗат итә Абдулманов Мидхәт Мәҗит улы. Мидхәт абый бик күп җырлар авторы. Аның җырларын Рөстәм Асаев, Венера Юльгильдина, Ришат Тухватуллин, Гөлназ Асаева, Радик Юлиякшин, Фирза Париж кебек талантлы җырчылар белән бер рәттән бик күп сәхнә осталары башкара. Саумысыз, Мидхәт абый. Хайырлы сәгатьтә, хөрмәтле тамашачылар, якташлар, туган тамашалар. Беренчедән бу әңгәмәгә күчкәнче мин рәхмәт сүзе әйтеп китәсе килә. Шушы каналның, телеканалның, Туган тел телеканалының хуҗасы Азат Гайнурычка ни өчен дигәндә, бу бик зур эш. Аны ялгыз кеше башкарып чыгарды түгел. Бигрәк тә әлеге заманда аңа зур рәхмәтлемен. Аңа тоже Аллаһ Тәгалә аның башкарган эшендә ярдәм кулы сузсын. Мидхәт абый, сез гомер барышыгызда гади төзүчедән төзелеш мастеры, прораб, югары җитәкче вазифаларына ирешкән бөек шәхес. Һәм хаклы ялга чыккач, сез канатланып, илһамланып иҗат эшенә күмеләсез. Нәрсә белән бәйле бу? Кинәт кенә күктән төшкән ни түгел. Миндә гомер буе яшәп килгән шунда теләк. Чөнки әлеге заманда минем җилкәдә торадыр икән башта гаилә мәсьәләсе. Аны ни өчен дигәндә, без ачлыктан чыккан, котылып калган кешеләр сугыш вакытында. Соңыннан бит инде уку, шуннан гаиләле булгач, аны кеше рәвешендә тоту, аңа ярдәм итү. Шу сораулар миңа мөмкинчелек бирмәде. Бигрәк тә эштә не бит инде республика буйлап йөрергә туры килде. Хаклы ялга чыккач, үзегезгә яраткан шөгыльгез булсын, аның белән шөгыльләнергә кирәк. Ни өчен дигәндә, алда әйткәнчә, яраткан шөгыльсез кеше таркала башлый, юкка чыга.
Мидхат абый, хәтерлисезме, менә үзегез иҗат иткән сүзгә, үзегез иҗат иткән көйне салып, беренче җыр тудырган мизгелләрегезне? Беренче җырыгыз кайчан дөньяга һәм ничек туды ул? Сәл итеп кенә әйтәм, сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Ул шигырьләр иң беренче, как бөтен кешенең кебектер инде, бөтен яшьләрнең кебек. Кемгәдер атап язылган шигырьләр. Әлбәттә, мәхәббәт темасы, аның сораулары, олар мен истәк olmayanlar yazılgan da, şunda ırgatılgan da, бұлай көз алдына келе, Башқұртстан жыры. Башқұртстан жыры, мен әлік идурал етіп, yazılgan идурал деген жыр. Bu ne de mağnanı anlata, İdil Ural ülkesinde düzülgen il. Сез иҗат иткән җырларны кайсы җырчы башкаруында аеруча яратып тыңлыйсыз? Әлеге заманда безнең татар башкорт эстрадасында халык теленә нык кергән, күңеленә кирип калган җырчылар ул Ришат Төхвәтуллин, Радик Юлякшин, Гөлнас Асаева, Фирүз Какиров, Рустам Асаев, Башира, Гүзел Деникеева, Әнвәр Нургалиев, Марат Шайбеков, шундай җырчылар. Алар барса да минем җырларны алар башкаралар. Фирүзә апа өчен әйтеп үтәргә кирәк, векне, үзенчәлекле җырчы. Мин, конечно, шундай җырчылар белән эш итүемә, хезмәттәшлек итүемә бик шатмын, бик горурлымын. Сәләмәт бул, күр изгелек, һөйгән кешеңдән, үз балаңдан, дуҫ иштәрҙән, көндө төнгә ялғарышыңдан. Ашҡына, ашҡына мин барам яныңа, һин минең ғүмерлек илаһи терәгем. Улым дип ашҡынып, балам дип талпынып, тибәлер һәр ата әсәнең йөрәге. Улым дип ашҡынып, балам дип талпынып, тибәлер һәр ата әсәнең йөрәге. Тибәлер һәр ата әсәнең йөрәге. Сез иҗат иткән җыр белән җырчы халык күңеленә үтеп керә алмаса, сез моны ничек кабул итәсез? Элек бит инде баштарак андай тәҗрибә булмагач бирәдер, аны мен күрәм иштәк. Хәзер инде әзрәк акыллырак ишетәм. Башта бу кешенең белергә тырышам, нәрсәгә илсияр кешеме, моңлы кеше, шундай моңга бирелгән кеше, халыкчан җырларны башкарам, җиңел җилпе такмаклар, ниләр,
Rusça etkende nişik şistuşki şonda nege vatma hazır şula ni tırışam başlayabilirge bana kişinin halkın neyin insan. Mithat abi, күңелдә нинди хисләр хөкем сөргәндә иҗат җимешләре барлыкка килә? Шатлыклы хисләр кичергәндәме? Авыр минутлар тойгандамы? Бәлки табигать, ел фасыллары белән бәйледер илһам сәгатьләре? Ну, тірі кішіге бүтін тәсір ете жылысы да, койнар суығы да, шотлығы да, койғысы да. Не үшін менің жырлар ортаға білен мұңлы деветсе мақтана дерсіз енді так. Ну, неге көрағанда, көп нелері көрағанда, менің нелер мұңлырақ. Çünkü тұрмыш Бәлекеш yokta neyde, sen nerse konkasıngan, şu neyde kilip çıkan neyde. Benim jırlara tesir ete. Koyda yürsem de, neler kursam da, tik sina yirgem, her vakit sina, aşkına yüreğim, aşkına. Aşkına yüreğim, aşkına ko'nglim, hiç bilmiyorum da nindi gün ko'rarim. Aşkına yüreğim, aşkına ko'nglim, hiç bilmiyorum da nindi gün ko'rarim. Елда туган ягыгыз Благова районы Яныш авылында матур мәхәббәт мәчет төзетәсез. Һәм инде Газиз әниегезнең изге рухына багышлап Газимә исеме бирәсез бу мәчеткә. Шушы матур улы изге эшне башкаруга сезне нәрсә этәрде? Авыл элек эш мәчете булган. Бүгенге көндә аның берсе дә юк. Шуңа күрә сән авылга ниндер изгелек колохисыннан халыкка изгелек колохисыннан шу мәчеткә без тотындык. Аны мен генә әйтмәдем. Аны ярдәм итүчеләр булды. Разим Имаев, Фәүл Камалиев әйтсәме. Без эш белән эшкә тотындык. Соңыннан минем улым катнашты. Ул катнашкач инде мәчетнең авыр башы багананың бүранәнең иң авыр башы безгә килеп эләкте. Без аны соңына тиклем ниттек, эшен бетердек, әйбәтләп эшләп куйдык, халыкка иттек. Уды белмәй бер-беренә нигә кеше көнләшә, нахак үзе вакыт юяр, Худай кушкан сай яшә, яшәгәс кәрәк яшәргә, яшәмәй башты иеп, өйгә сән кәрәк өйергә, үкенмәй барын өеп, яшәгәс кәрәк яшәргә, яшәмәй башты иеп, өйгә сән кәрәк өйергә, үкенмәй барын өеп. Авылдашларыгыз халык рәхмәтлеме? Мәчеткә йөриләрме? Бүгенге көндә мәчет калды, нисез, мулласыз. Әле эзлибез мулланы. Валла берсе, килер, мәчет бик матур, сәм әйлә турында. Тем более biz ama hakta төлөбүз неге шуңа көрө сәм киши табылыр деп ойлойм. Яңыш бүгүнкү күндө бик ауыр халда мектебе ябылган. Ул, конечно, мен аны газетада яздым так. Аны сразу орта мектепне сразу можно бүтүндөй жаап коймаска буладыр.
Хотя не 9 жылдык итеп булса да, или башлангыч мәктәп булса да, менә бу минем кабатлым. Менә тормышта кемдер мине җимерә, мине булган мөлкәтне. Кемдер табырга тырыша. Мин үзем минем принцип төп яшәү мәгънәсе кулдан килгәнне кешегә һәм тормышка итәргә кирәк. Ярдәм булдырырга, игелек, изгелекле кеше булып калырга. Мин үземнең улыма да шулай әйтсәм, төнләват менә йокламаганда телем, шундай Аллаһ Тәгалә аңа шундай юлдан барган телем. Әле без буа төзибез, Алла бирсә, без аны киләчәктә быел, может быть, ашырбыз дип өметләнәбез. Мидхәт абый, сезне бу тормышта бик күп кимчелекләрдә борчый. Сез алар турында гәҗитләрдә бик күп мәкаләләр язасыз. Эчтәлекле итеп, ачыктан-ачык итеп. Җитәкчеләребезгә, халыкка игътибарлырак, мехрибанлырак булырга өндисез. Бу мәкаләләрегез өчен тәнкыйть сүзе ишетергә туры килгәне булдымы? Не, тәнкыйть сүзе бардыр инде, ансыз булмай, ансыз дөнья сансыз ди. Көнчелек бит инде бездә, Аллага шөкер, безнең халыкта бигрәк тә отап булай көнәгәннәре юк әле пока. Җырчыларга үзегезнең җырларыгызны тәкъдим иткәндә сез нинди шартлар куясыз? Мин җырчылардан хак андый мин аларга сорарга уялам, так. Икенчедән теләгем шул, менә мин әгәр үлә калсам да васыят итеп әйтәм, минем җырларны любой кем теле шул җырларга тиеш. Мен аны теге дөньяга алып китмәм, так, ул миңа кызык түгел, кемгәдер ул кирәк, ни өчен дигән тормыш башлаганда, так, ул кирәктер, ни өчен дигәндә хәзер хөкүмәт бит бу эшкә бик читтән карый, бернинди ярдәм дигән нәрсә юк. Шуңа күрә яшьләргә кирәк. Миңа кирәк түгел, ни өчен дигәндә, Аллага шөкер пенсия алам, так, улым булса, так. Мин үзем даже карыйм, менә кайбер нигә үзем булсам, аранжировкасын ясарга, ясарга, так. Аның мөмкинчелеге булмаса, нишләргә, тавышы бар. Хак дигән мәсьәлә, хак, ярым хак, бут ярым бер шак дисәм, мин аңардан читтә торам, так. Гаиләгез турында да сөйләп китсәгез иде. Гаилә минем бердән бер кәләш бар. Аның белән Аллага шөкер, 44 ел бергә торабыз инде, так, Аллага шөкер. Бер-беребезгә юл куешып, аңлашып яшәйбез. Улым бар. Менә әле аңа нетеп чыгарам, диск чыгарам, аңа тап, бик канәгатьмен, Аллага шөкер. Аның булуы минем өчен зур терәк тә, зур шатлык та. Мин үземнең гаиләм белән, үземнең неем белән канәгатьмен. Шундый. Мидхәт абый, сезнең җырларыгызны күпчелек яшь буын җырчылары башкара. Алай гына да түгел, яшь буынның көчле җырчылары башкарып һәм алар башкаруында сезнең җырларыгыз халык күңеленә тиз үтеп керә. Яшь җырчылар белән хезмәттәшлек итүегезнең сере нәрсәдә икән? Яшьләр белән эшләү җиңелрәк. Мидхәт абыйга шуннан да үрнәк булырдай кеше ул. Һәр кешегә дип әйтәм, чөнки ул милләтпәрвәр, ул сәнгать өчен, татар сәнгате, башкорт сәнгате өчен бик битараф калмыйча, бары тик шушы сәнгатьнең алга баруын инде яшьләребезгә
яңадан яңа шушы милли моңлы җырларыбызны кайтаруда һәм аларның репертуарларын баетуда аның бар максаты. Шуңа күрә Мидхәт абыйга мин бик зур рәхмәтлемен һәм инде киләчәктә дә әле озак еллар безнең белән менә иҗатташ дус булып калсын һәм яңадан яңа бит әле сүзләр яза, көендә яза. Шуңа күрә яңадан яңа җырлары белән безне шатландырып торсын иде. Шуннан Мидхәт абый Әбделмановны мин инде шактый вакыт беләм, 1 ел чамасы. Аның инде җырлары, иҗаты белән натиклем үзе белән танышып, үзенең шундый кешелеклек сыйфатын күреп, шын ир бит инде, шын әти шундый акыллы җегет тә үстергән, шулай ук аның тагы нәрсәсе, ул инде миңа якын булды. Ул үзенең туган авылына мәчет салдырган кеше, имам белән исламлы, иманлы кеше дип әйтәсе килә. Һәм инде кешеләргә карата сыйфаты аның бик кешелеклелек кеше, иҗатында да, җырларында да, көендә дә, сүзендә дә һәр вакыт аның менә бүген генә дә сөйләшеп торгандык артистлар белән җырлыйсы килә аның җырларын, чөнки анда энергетикасы яхшы. Аның менә чын мәгънәсендә теге фалиш юк, русча әйткәндә. Аның белән иҗатташ дуслар, без аның белән күптәннән инде минем репертуарымда шактый гына җырлар, Мидхәт әфәнденең сүзләренә, ни өчен дигәндә, аның сүзләренә язылган җырлар бик тә мәгънәле, тирән эчтәлекле, халыкчан, тормышчан. Шуңа күрә мин үземнең репертуарны Мидхәт әфәнденең сүзләренә язылган җырлар белән баетам. Бик яратып башкарам. Безнең якташыбыз Мидхәт абый Абдулманов Башкортстаннан Татарстанга килеп иҗат итеп яшәүче без җырчылар, артистлар өчен һәр вакыт монда килгәч ягымлы кунак, безнең туганыбыз кебек, без аны бик еш каршы алабыз. Без бергәләшеп җыелып шәйләр эчеп утырабыз һәм әлбәттә шул шәйләр эчеп утырганда иҗат турында, матур җырлар турында, шигырьләре турында сөйләшәбез. Барыбыз да бик сокланабыз аның шушы тормышка мәхәббәтле булуы белән, өлкән яшьтә булуына карамастан һаман максатлар куеп, шуларны үтәргә тырышып, алга таба омтылып яши торган кеше булуы белән бик сокландыра ул безне. Мидхәт абыйга әлбәттә барыбыз да телибез. Иҗади уңышлар, иҗат шишмәсе тагын күп еллар әле саекмасын, гомере озын булсын. Тормышның кыенлыклары әлбәттә кеше бит инде олгайга чирли, бераз авырта. Тәне сәламәт булсын, җаны тыныч булсын, озак еллар яшәсен дип теләсе килә аңа. Рәхмәт Мидхәт абый. Мидхәт абый турында күпме генә матур сүзләр әйтмә, барыбер аз кебек. Мидхәт абый шул тиклем яхшы кеше, һәм дә инде аның җырлары аша һәрбер кеше үзен таба ала дип әйтсәм дә ялгыш булмасын. Мидхәт абыйга бары тик исәнлек, саулык кына телисем килә. Хөрмәтле Мидхәт абый, Туган тел телеканалының сер итеп кенә дип аталган тапшыруына килгәнегез өчен без сезгә шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Кеше буын, олы буын кешеләре өчендә һәр вакыт шундый үрнәкле бөек шәхес булып калыгыз. Рәхмәт сезгә үзегезнең уңыш серләрегез, дөрес матур аяк фикерләрегез белән безнең Туган тел телеканалының тамашачылары белән бүлешкәнегез өчен. Киләчәктә дә Ходай Тәгаләкәй сезгә көчләр биреп, илһам канатлары куеп, тамашачыларыбызны, яшь буын җырчыларын, гомумән әйткәндә халкыбызны матур иҗат җимешләрегез белән куандырып яшәргә сезгә насыйп итсен. Сезгә дә исәнлек, саулык, уңышлар телим, җан тынычлыгы, иминлек бөтен дөньяга, бөтен халкыбызга, бөтен илгә, бөтен дөньяга иминлек телим. Шулай матур итеп яшәргә язсын. Халкыбызны якты иҗаты, изге эшләре белән шатландырып яши Мидхәт абый Әбделманов. Дусларым, озакламый 28 март көнне Башкортстан концертлар залында Мидхәт абыйның 75 яшьлек юбилей тантанасына багышланган матур, зур концерт көтелә. Татар-башкорт эстрадасының иң көчле һәм яшь җырчылары катнашлыгындагы тамашага сезне дә көтеп калабыз, тугры дусларыбыз. Кызыклы очрашулар, татлы әңгәмәләр рухи дөньябызны баета. Бүгенге сер итеп кенә тапшыруында Мидхәт абый Абдулманов белән аралашу сезнең дә күңелләрегезгә якты уйлар, изгелек бүләк иткәндер дигән ышанычта калам. Мин тапшыруны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина. Киләсе очрашуларга тиклем дусларым, сезгә сәламәтлек, иман байлыгы, матурлык телим.